Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Алга таба кайбер темалар турында. Шолыда яңа коронавирус инфекциясы белән авыручыларның саны кимеми. Шәһәрдә кызыл зоналарының берсендә хәлләр ничек тора? Видео күзәтү камералары Минзәлә янындагы парашютчылар белән очкыч ягылып төшү мизгелен теркәгән. Минзәләдә авиахәлакәтнең яңа нечкәлекләре билгеле булды. Россиядә беренче тапкыр әтиләр көнен билгеләп үтәчәкләр. Яңа бәйрәм кайчан узачак? Шоллыда бөтен Татарстандагы кебек үк яңа коронавирус инфекциясы белән авыручылар саны кимеми. COVID-19 пандемиясы башланганнан бирле барлыгы 28 меңнән артык татарстанлы авырды. Шоллының кызыл зоналарының берсендә хәлләр ничек тора? Тулырак хәбәрчебез материалында. Икенче шәһәр хастаханәсенең ковид зонасында 125 кеше күзәтү астында, аларның күбесе авыр хәлдә. Монда 5-нче шәһәр хастаханәсеннән һәм ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсеннән авыр хәлдәге пациентлар килә. Йөкләнеш берничә тапкыр артты ди табиблар, чөнки коронавирус инфекциясеннән тыш табиблар башка авырлары булган кешеләргә дә ярдәм итүләрен дәвам итәләр. Новое осложнение, которое мы в том году не наблюдали, это на фоне ковида происходит распад пораженных участков вирусных, когда они поражены, происходит распад с образованием полостей в легких, причем в обоих легких. Это тяжелое осложнение. Хастахана пациентлары арасында вакциналаштырылганнары да бар, әмма алар бармак белән генә санарлык ди табиблар. Кызыл зонаны узган һәр кеше хастаханәдән чыкканнан соң COVID-19дан прививка ясарга җыена. Второй день легче. Но тяжело, но все равно я чувствую легче. А вы вакцинировались? А? Вакцинировались, нет? Когда врач разрешит, буду. Нас лечат тут, кормят хорошо. Очень вкусно все. Слава тебе, Господи. Медсестры хорошие, врачи хорошие. Слава тебе, Господи, слава, великая слава таким людям. Шәһәр хастаханәсендә авыр пациентлар да бар. Без реанимациядә ИВЛ аппараты астында ай буе яткан яшь кеше белән аралаштык. Ул вакцина ясатмау, битлекне дә һәр вакытта да киеп йөрмәү турында белдерде. 4 дня полежал в отделении. Потом меня перевели на ИВЛ. Вот. Лежал там почти ровно, без 3 дней, месяц. Вот. Реанимация, да. Слава Богу, все нормально, Аллаху шүкір. Сегодня я здесь. Табиблар вирусы ешәрде дип билгеләп үтә. Моннан тыш COVID-19 авыру куркынычрак була бара ди алар. Элек коронавирусга каршы көрәштә булышкан кайбер препаратлар хәзер ярдәм итми башлаган. Иншаллах, когда выйду отсюда, обязательно сделаю вакцинацию. Это не шутка. Сделайте вовремя, чтобы потом не пожалели. Лилия Гатина, Руслан Бекмухаметов, Ленар Султанов, яңалыклар. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 101 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шолыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 16 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 13 октябрь көнне Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 28136 очрагы билгеле. Аларның 23843-і төрелгән, 110-ы узган тәүлектә. Урам видео күзәтү камералары Минзәлә янындагы парашютчылар белән очкыч ягылып төшү мизгелен теркәгән. Исегезгә төшерәбез. Авиахәлакәт 10 октябрьдә иртәнге сәгать 9-да аэроклуб янында булды. Л-410 самолеты бортында 22 кеше булган. Аларның 6-сы исән калган. Язмада һава суднысының җирнең янәшәсендә диярлек әйләнүе күренә. Җиргә бортның алгы өлеше бәрелә. Кайбер чыганаклар авиахәлакәтнең төп версиясе турында хәбәр итәләр. Минзәләдә парашютчылар белән Л-410 самолеты хәлакәте юлыгу җиргә төшеп утырганда тяга җитмәү аркасында килеп чыккан. Татарстан Республикасы министрлар кабинеты карары нигезендә хәлакәттә үлгәннәрнең гаиләләренә матди ярдәм сыйфатында 1 миллион сум акча бирелә. Фаҗигада исән калучылар һәм сәламәтлекләренә авыр яки уртача зыян килгән кешеләр 400 мең һәм 100 мең сум акча алачак. Россиядә беренче тапкыр әтиләр көнен билгеләп үтәчәкләр. Тиешле указга Россия президенты Владимир Путин кул куйды. Яңа бәйрәм якшәмбе 17 октябрьгә туры килә. Максат әтиләргә балалар тәрбияләүгә хөрткән өлешләре өчен рәхмәт белдерү һәм җәмгыятьтә ата булуның ролен турында дөрес караш тудыру.
Шул ук вакытта җитештерү календарендә бернинди үзгәрешләр дә булмаячак. Кама елгасына 100 меңләп сазан балыгы маймышын җибәрделәр. Бу табигатькә салынган зыянны каплау максаты белән эшләнелә. Елгага җибәрелгән балыклар сулыкка файда китерәчәк. Балыкчылар күңеленә дә хуш киләчәк. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Кама елгасы сазан балыклары белән тулыланды. Балык маймышларын Арча районыннан алып килгәннәр. Аларны Чаллы яр буена җибәрделәр. Сазаннар 5 айлык, яңа мөхиткә алар тиз ияләшәчәк дип белгечләр. Наука, которая изучает, тот же Госньорг, изучает сам водоем, то есть постоянно ученые работают над этим. Вот, просто более приспособлен для этих условий. И наука, видимо, полагает, что ведь сазан должен быть сюда более предпочтителен, так скажем. Она будет здесь жить, мы и наблюдаем сами, если в той стороне, если кто-то гуляет, они видят, что рыба подходит прямо к берегу. То есть здесь живет оседлые рыбаки, говорят, что даже попадается на удочку. Сазан балыгы маймышларын төрле оешмалар сатып ала. Шул рәвешле алар табигатькә салынган зыянны каплый. Так как мы осуществляем деятельность на причалах, принимаем туда инертные материалы, такие как песок, щебень, и частично наносим ущерб окружающей среде, в том числе водным ресурсам. Таким образом мы их восполняем. Быел Татарстан елгаларына якынча 2 миллионлап балык җибәрергә планлаштыралар. Сазан, шүгә балыгы, ак амур, балыклар төрле. Инде 700 меңләп балык маймышларын елгаларга җибәрергә өлгергәннәр. Лилия Хабибҗанова, Валерия Новожилова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Чаллыга Удмуртия күргәзмәләр үзәгеннән бөтен Россия ярминкәсе янәдән әйләнеп кайтты. Үзегез һәм якыннарыгыз өчен товарлар сатып алырга өлгерегез. Ярминкә 13-ннән 17 октябрьгә кадәр эшләячәк. Ярминкәгә килүчеләрнең үзенчәлекле продуктлар, кием-салым, йорт өчен уңайлы товарлар, ит деликатеслары, Удмурт колбасалары, тузланган әйберләр һәм ярым фабрикатлар көтә. Россиянең бал коллекциялары, сырлар, Беларусь тәмтумнары, чәйләр, Якутия һәм Камчатка балыклары. Очень хорошая ярмарка, много выбора. Я пока орехи купила, еще похожу, что-то еще буду закупаться. Мы сейчас здесь ходим, сейчас отовариваемся, так что все нормально. Покупаем продукты, рубашки, по-моему, здесь покупали точно. Да, часто ходим. Ярминкәдә сыйфатлы кием-салым, монгол кашемир эшләнмәләре, Финляндиядан курткалар, тамбув унтлары тәкъдим ителгән. Много всего представлено. Мы рады, что в нашем городе проходят такие ярмарки. Ярминкәгә килгәндә битле һәм кулларны антисептик белән эшкәртү турында онытмаска кирәк. Товарларны сатып алырга ашыгыз. Ярминкә 17 октябрьгә кадәр 32 комплекста Мегастрой гипермаркеты янында эшли. Ә мин сезнең исегезгә төшерәм. Шәһәрдә COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Безнең алда иммунитетны ныгыту проблемасы тора. Вакцина ясатырга ашыгыгыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Богата и разнообразна природа Татарстана. Вот только чай не растет. Настоящая и живая флора Кении, Индии и Шри-Ланки дарит нам чай Флори. Матурем Флори. Прекрасная Флори.